Тапшыруның чираттагы котлау сәламе Кирюшкина авылына оша. Бүген 30 март көнне үзенең 15 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр егет Рахмаев Нияз Наил улы каршылый. Ошбу матур юбилее белән ихластан аны әнисе, әбиләре һәм сеңлесе котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ниязым турында сөйләсәң, ул миңа күпләрдән иңдерелгән баладыр. Мин әле кияүгә дә чыкмыйча, алдан ук күңелемдә киләчәктә улым булачагын һәм аңа Нияз исемен бирәчәгемне белгән төсле идем. Аны мәрхүмә әтисе нык ярата иде, инде әбисе аның тууына шатланып күбәләктәй янында очып, иркәләп, назлап үстереште. Ниязым тырышып мәктәптә укый. Өйдә дә ул минем бар эшләремдә ярдәм итә. Кеше сеңлесенә дә ул тәрбияче шикелле булды. Балам, бүген туган көнеңдә мин үз алдымда япь-яшь, чын егет күрәм. Синең күзләреңдә үз-үзеңә ышаныч укыйм мин. Шунысы шатландыра бигрәк тә. Мин синең белән горурланам, балакаем. Синең һәрчак бәхетле булуыңны телим. Хәзер синең янәшәңдә бары иң якын кешеләрең генә. Алар һәммәсе дә синең тормышыңны бәхет һәм елмаю белән тулыландырсыннар. Әлбәттә, сиңа яратып укыган һәм киләчәктә җитәрлек мал китергән һөнәр сайлавыңны да телим. Чөнки быел синең алдыңда имтиханнар биреп мәктәпне тәмамлау елы җитте. Безгә якыннарыңа карата вакытың күбрәк булсын. Чөнки язмыш сылтавы буенча бүгенге көндә бары син минем олы таянычым калдың. Син гаиләбездә башлык, ир-ат улым. Шуны онытмыйча яшә. Әтиең дә синең белән горурланып торсын югарыда. Бар эшләреңдә дә тик уңышлар әйдәп барсын иде. Өстәвенә, улым, без сиңа исәнлек телибез, чөнки саулык ул иң зур байлык диләр. Таянырдай батыр улым 15 яшен каршылый. Ул мине бар җир давылдан, кайгылардан ышыклый. Кай арада үсеп җитеп, булдың син тулы ир-ат, кайтыр идем яшь чагыма, бала чагыңа кабат. Иңнәреңнән кочып алып, килә сөеп аласы. Итәгемә назлап сине бер тапкыр утыртасы. Балам минем, улыкаем, кытлыйм юбилей белән. Сеңлең, якыннар кушыла сөеп ярату белән. Барыбызның ышанычы, горурлыгы син улым. Гомер буе калсаң иде, балакаем, уң кулым. Кадерле Нияз, бар якыннарыгызның, туганнарыгызның теләкләренә мин дә кушылам һәм матур музыкаль бүләк сиңа юллыйм. Син шатлыкның үзе төсөле, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Butter you
Сүзләремне ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син дип